Өфілі API Global халықара умартысылар конгрессы өтті. Тәжірибе ортақлашу, тармақтағы проблемаларды һәм оларды хәл итеудің оптималь юлдарын бергәләп тикшерү мақсатында Сарала, Рәсәйдән һәм башка илдәрдән умартысылар катнашты. Һаумыһыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы кортсолык һәм апитерапия буенча гыйльми тикшеренүләр һәм инспекция контроле начальнигы, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Руслан Кайыпкулов. Руслан Николаевич, һаумыгыз. Һаумыгыз. Белү бетсә, API Global 2025 халыкара умартысылар конгрессында Рәсәйнең хикәнгә якын төбәгенән һәм 15 илдән вәкилләр катнашты. Масштаблы, зур, югары кимәлдәге сараның тап Башкортостанда үтүе осраклы түгел, шулай бит. Безнең өчен был сара нимәһе менән әһәмиятле? Башкортстан умартасылары һәм Рәсәй умартасыларына был сара бер яктан үзләренең тәҗрибәләрен күтәрү өчен, икенче яктан яңа технологиялар, яңа алымдар кортсулык буенча кулланыла торган карамалдарды камиллаштыру буенча тәҗрибә алуга булышлык итә. Әлбәттә, безнең Башкортстанда шәхси умартасылык киң таралган. Әмма мәгәр ошо сәнәгать умартасылык үсешенә булышлык итә. API Global халыкара умартысылар конгрессында нинди төп темалар күтәрелде? Нинди проблемалар һыдык өстенә алынды? Был сарала бер яктан алганда фәнни тикшеренү, алдыңга фәнни тикшеренү конгрессы үтте. Түңәрәк өстәлдәр үтте. Түңәрәк өстәлдәрдә умартасылар үзләренең алдыңгы тормыштарында ниндәй яктан үзләрен камиллаштыра алалар. Ул моны, мәсәлән, апитуризм дип атала бит инде. Икенче яктан апитерапия буенча, өченче яктан төрле кулламаларды кулланып, технологияларды кулланып, үзләренең җитештерү максаттарын камиллаштыру, файдаһын күтәрү яктан үзләренә фәһем алгандыр дип уйлыйм. Республика башлыгы Ради Хәбиров киләсәктә халыкара API Global умартысылар конгрессы 2 елга бер үткәреләсәк дип белдергәйне. Һезнең караш? 2 ел итүе бер яктан дөрестер. Чөнки ел һайын усрашып туру, бер ердә усрашып туру кимәлле кыйнырак. Әлбәттә, был самалы уйланылган максат дип уйлыйм. Түңәрәк өстәлдәр, умартасылар, белгечләр, галимдар менән фикер алышулар, конгресс тагыла нимәһе менән истә калды? Күп осрашулар булды. Әлбәттә, түңәрәк өстәлдәр үзләренең категориялары бар иде. Олар бал кортының биологиясына кагышлы, авыруларына кагышлы, төрле җитештерү ысулдары, әйттем бит, менә яңа тармак апитуризмда нисек эшләү. Шуннан булды бит түңәрәк өстәлдәр API тырма дип атала, ул нисек дөрес итеп эшләрне башларга, нисек итеп кооперациялар, хатаһыз дөрес юл менән барырга, шундай темалар күтәрелде. Шулай ук сара секторында сит илдәрдән килгән вәкилләр менән башкорт балын хату буенча килешүләр төзүдә каралган инеме? Әлбәттә, ундай саралар булды. Уның буенча үзе бер аерым түңәрәк өстәл булды. Безнең баягы битендә санкциялар аркасында үткән еллары дип әйтәм инде. Был яктан экспорт ягы кыткарак ине. Шуга без юлдарын эзләйбез, умартасылар үзләре юлдарын эзләй. Безнең менә нигә килгәндә, министрлыкка килгәндә барыбер ярдәм итү
ысулдарын эзләйбез, табабыз. Әлбәттә, экспорт ягынан булышлык ителәсәк инде. Сараның спикерлары ул 15 илдән килгән вәкилләр, кайһы илдең вәкилен һез билдәләп үтеренегез айрым, кемдең тәҗрибәһе, эш алымдары кызыксындырды? Күп вәкилләр булды. Әлбәттә, күпләре менән мин түңәрәк өстәлләрдә генә түгел, конференцияларда гына түгел, мин аларны экскурсияларга йөрттем. Шул вакытта без нык аралаштык. Бик кызык тәҗрибәләре менән, мәсәлән, Кипрдагы вәкил үзенең умартасылыгы турында, уларда ничек ул корылган, күпме сыгымдар китә икән, ниндәй тикшерүләр үтә икәнен лабораторияларда, шул хакта, мәсәлән, уны әйтеп үтернем. Казакстан вәкиле, мәсәлән, ул ныклап апитуризман булышлык итә, үзенең хаталарын, үзенең яхшы якларын, ничек эшләргә, ничек эшләмәскә, медицина хезмәткәрләре булу турында ла әйтеп китте. Сербия вәкиле инде, без улар менән илгелектән дип әйтәм инде, экспорт буенча аралашканыбыз бар. Әлбәттә, уның бал корты хитәһен, бал корты хәрәкәтләрен хатып алуда кызык кына ине. Калган илләрдә һәрберенең үз ягы бар инде. Шулай ук конгресс алдынан бал конкурсы үткәрелде. Төрле яктан килтерелгән балдың һынау өлгеләре лаборатор тикшерү үтте. Һәм безнең башкорт балы бар яклап та еңүсе. Бал конкурсы узгарылды. Бал конкурсында 300-гә якын Тибеттән төрле 39 региондан 150 умартасы катнашты. Һәм яңа номинация булды. Ситил балы дигән номинациялар 2 умартасы 2 илдән катнашты. Ул Әрмәнстандан һәм Кытай халык республикасынан битендә. Безнең балдарга килгәндә юка балы данлыклы, безнең юка балы номинациясында 1-нче урын, 3-нче урын, 2-нче урында егетләр алды. Булды уйламаган номинациялар клевер балы, сәскә балы номинациялары 2-нче, 3-нче урыннарда егетләр урын алды инде. Һәм упаковкалы балдар, натураль балдар һәм кәрәзле бал номинациясында Архангел егете 1-нче урын алды. Шулай ук умартасылыкта киләсәктә заманча технологияларда куллану карала, мәсәлән, цифрлы умарта. Тармакта сителләрдә 6-нчы, 7-нче халыкара конференциялар үтә. Ундагы технологиялар, мәсәлән, безнең сарала күрһәтелгән технология белән сагыштырманы алганда, ундай технологиялар сителдә, мәсәлән, бар Арния компаниясыныкы, Polinity, Sventi. Был иң ябай, иң классик дип әйтәйек, бал кортының мониторингы буенча курамалдар. Бүгенге көндә был якка киткәндә инде, был технологияларга киткәндә, улар үз рәттән тора, үз яктан дип әйтәм инде. Береһе ул программа обеспечение буенча. Мәсәлән, сотовый телефондан программа кертеп, сотовый телефонга камера аша бал кортын караганда ниндәй авырда бар икән белә торган шундайрак технология, мәсәлән. Билдәләргә мөмкин. Билдәләргә мөмкин. Икенче ягы, менә бездә бит инде идентификация, маркировка диләр, хәзер меткалар уйлайлар. Бар яхшырак дип әйтәм инде. Хәзерге заманса технология меткалар буенча ул RFID меткалар. Уларда хәтта спутникка шакырага була. Мәсәлән, һез магазинга килгәндә кайбер әйберләрне алабыз. Анда үткәндә ишектән ингәндә ике яктан штангалар тора, магнитный битне. Шул этикеткала булган
рфит метка. Ана шуны спутникка чыгарып була. Ул бер направление. Икенче направление инде бүтәһендә кушып дип әйтәйек, бүгенге көндә роботизированный рукав менән, искусственный интеллект менән булган корамаллар бар. Ул, мәсәлән, BYD дигән компания Израилендә инде. Шундай корамалдар бар. Республика башлыгы Ради Хәбиров белдерүенчә, быелдан бер бал корты гаиләһен үрсетүгә финанслау арта. Шушы турында тулырак әйтеп үтәгез инде. Элек токымсулыкка государственный инде дотация була торган федераль килемдә. Ул бүгенгә тиклем 720-760 мең. Бұл нисек токым хатып алган, токымлы корт хатып алган, безнең башкорт кортын хатып алган умартасыларга үзләренең теге затратларын каплар өчен биллә торган, сыгымдарын капларга биллә торган финанс ярдәм инде. Бүгенге көндә шул хакты 2000-гә күтәрергә дигән карар кул куерылырга тора иде. Ул бер яктан, икенче яктан элекке безнең бар битендә былтырлары, элекке еллары мына түмәр умарта буенча дәүләт поддержкалары бар. Унда 50% түмәр умарталарга бал кортлары хатып алырга булышлык иткән, башлаган кортчыларга шундай ук поддержкалар бар. Семейный дип әйтәйек, гаилә, фермер хозяйстволарына, кооперативларга шундай төрле яклап ярдәмнәр бар. Әлбәттә, кем тагын API туризм белән заниматься булшамты инде. Безнең министр туризм һәм предпринимательство министры буенча, мәсәлән, глэмпингтар алып, шулай ук үсешергә була у яктан да. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Башкортстан Республикаһы Кортсулык һәм апитерапия буенча гыйльми тикшеренүләр һәм инспекция контроле начальнигы, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Руслан Кайыпкулов менән API Global халыкара умартасылар конгрессында күтәрелгән темалар турында һөйләштек. Киләһе очрашканга тиклем, һау булыгыз.